Безнең опера сәнгатендә башлангычлардан булып язылган, әзерләнгән опера ул Солтан Габәрши, Василий Виноградов, Газиз Альмөхәмметовлар эшләгән Мәҗит Гафури либреттосына язылган эш операсы. Менә шушында безнең күңелләргә сеңгән Нигъмәт ариясе. Ул шул кадәр ягымлы, моңлы итеп язылган, чынлап та безнең татар җыр сәнгатендә үрнәкләрнең берсе дип карыйм мин. Мин шуны искә төшерәсем килә. Ташлар ватып таулар актарганда, сез булырсыз минем күңелемдә. Эштән урап яллар иткән чакта, сез булырсыз минем телемдә. Эштән урап яллар иткән чакта, сез булырсыз минем телемдә. Кай диңгезгә барып төшә икән, ашыгып аккан агымы су. Рәхәт илә бергә булган чаклар, аеры